Бүгін Қозанда зур халықара вакыйга БРИКС плюс илләренең изге Коръән премиясе тәмамланды. Анда әлеге берлеккә кергән дәүләтләрдән тыш тагын 12 ил вәкиле катнаша. Мондый иҗади ярыш БРИКС күләмендә беренче тапкыр уздырыла һәм рухи элемтәләрне ныгытуга юз тота. Конкурста иң мөһиме Коръәнне яттан белү түгел, аны милли аһәң белән уку. Җиңүчеләр хакында безнең репортаж. Я пришел сюда сжечь эту книгу. Возможно. Но почему же нам сначала не попытаться понять ее? Китаплар дөньясы бу. Яшь блогер профессор белән исламда тәкъвалык турында бәхәсләшә. Хакыйкатькә төшенү өчен Коръән битләрен ачалар. Шулай театральләштерелгән тамаша аша изге китапның асылы тасвирлана. وَجَعَلْنَاكُمْ شُعُوبًا وَقَبَائِلَ لِتَعَارَفُوا. Конкурс финалистлары милли аһәң белән аятларны яңгырата. Бүген аларның тавышлары залда утырган һәрбер мөселманның күңеленә үтеп кергәндер мөгаен. Һөнәре буенча ул теш табибы, йөрәге кушканча Бәһрәйн мәчетендә имам булып эшли. Мөхәммәд Самир Мөхәммәд Магомед Коръәнне кулына беренче тапкыр 6 яшендә алган. Халыкара конкурсларда күп санлы җиңүләргә бүген тагын берсе өстәлде. Әлеге җиңү миңа җиңел бирелмәде. Бик күп еллар тырышып шөгыльләнергә туры килде. Гаиләм һәм илемнең дә казанышы бу. Икенче урын иясе Мисыр егете Мөхәммәд Әбделкәрим Камил Атыя Мөхәммәд. Ул тумыштан күрми. Изге китапны ул 1 ел эчендә 6 яшендә үк тулысынча өйрәнгән. Конкурста да Коръән сүрәләрен яттан укыган. Шатлыгымны сүзләр белән генә аңлата алмыйм. Мин Казанда үземне идәге кебек хис итәм. Сез бик кунакчыл халык. Өченче урынны Иран вәкиле яулады. Җиңүчеләргә 7, 5 һәм 3 мең доллар күләмендә акчалата бүләк тапшырылды. Чын күңелдән сөенәбез. Бу Казанда узачак сәясәтче лидерларыбыз, БРИКС илләренең җитәкчеләре җыелышканча Фатиха биреп, Коръән Кәрим конкурсы да Казанда узды. Россия мөселманнары Диния нәзарәте рәисе Рауль хәзрәт Гайнетдин тәкъдиме белән бүген БРИКС илләренең мөселман дини оешмалары җитәкчеләре очрашты. Нәтиҗәдә резолюция кабул иттеләр. Ул гаиләдәге рухи әхлакый кыйммәтләрне саклау, төрле дин вәкилләренең дуст тату яшәвен, күп полярлы дөнья булдыруны күздә тота. Рания Абдрахманова, Алия Сабирова, Игорь Романов, Яңа гасыр каналы.